TV. Selam dostlar. O'zi topshiriq boshlaydi, o'zi sog'ish shayni. Shundan narsa bo'lgan? Sog'izing olib qo'y. Yo'q, to'xtali. Mening sog'iz qaysi jiri bilan senga tegdi? Onun bir da foydasi yo'q, ham bu bik noshar g'adat. Bilasizmi, bu dunyoda qanday ideal kishi yo'q. Har birisining nida bo'lsa, xumashavli turgan g'adati bor. Jig'ishlarimizning da ondiy g'adatlari bormi ekan? Ayda tekshirib qaraymiz. Ayda. Efirda top klip topshiriq ham biz Sharifjonovlar. Sog'izing olib qo'y. Bugungi topshiriqda biz Arsen do'stimizni hit paradimizdan uzatamiz. Tag'in shunday motor, loyiqli, oilali kliplaring bilan birida kutib qolamiz. Uğuşlar senga. Bir ko'ruvda senga g'ashib bo'ldim, bir ko'ruvda seni yaratdim. Motorlig'ing go'zal yuzing bilan sen bitirgam o'zingga qaratdim. Men baxtli seni uchratganga, turmushimda yonda bo'lganga. Men baxtli meni hurmat etib, qadrlab tasiyib turganga. Men baxtli seni uchratganga, turmushimda yonda bo'lganga. Men baxtli meni hurmat etib, qadrlab tasiyib turganga. Hem topshirig'imizning ko'pdan kutilgan shodliqli mezgillarining birisi. Qarshiligiz otlarning premyerasi. Sen
Ниһаять, шушы чибәркәйләребезгә дә барып җиттек. Аха, син Бәллүр төркеме кызлары турындадыр инде. Әлбәттә, җырлы чишмәләр дип аталган музыкаль композицияләр белән. Һәм бу атнада алар бик матур сан астында урнаша. Карыйбыз. Жырлы минутлары салынган. Шилтер шишмә ага, тау астынан шишмә ага, тау астынан жырлап ага, көмеш шишмәләр. Шишмә җырын тыңлап калыйм, суларын гөлләргә салыйм, гөлләргә моңнары күрсен, җырлап үссеннәр. Шилтер шишмә ага, тау астынан шишмә ага, тау астынан жырлап ага, көмеш шишмәләр. Шишмә җырын тыңлап калыйм, суларын гөлләргә салыйм, гөлләргә моңнары күрсен, җырлап үссеннәр. Хәтирәләр изе үзәкне, кайтып төшсәм әллә кайлардан. Минем ярсу йөрәгем булмады инде, су астында яткан ташлардай. Шилтер шишмә ага, тау астынан шишмә ага, тау астынан җырлап ага, көмеш шишмәләр. Шишмә җырын тыңлап калыйм, суларын гөлләргә салыйм, гөлләргә моңнары күрсен, җырлап үссеннәр. Шилтер шишмә ага, тау астынан шишмә ага, тау астынан җырлап ага, көмеш шишмәләр. Шишмә җырын тыңлап калыйм, суларын гөлләргә салыйм, гөлләргә моңнары күрсен, җырлап үссеннәр. Шилтер шишмә ага, шилтер шишмә ага, тау астынан шишмә ага, тау астынан җырлап ага, көмеш шишмәләр. Шишмә җырын тыңлап калыйм, суларын гөлләргә салыйм, гөлләргә моңнары күрсен, җырлап үссеннәр. Шилтер шишмә ага, тау астынан шишмә ага, тау астынан җырлап ага, көмеш шишмәләр. Шишмә җырын тыңлап калыйм, суларын гөлләргә салыйм, гөлләргә моңнары күрсен, җырлап үссеннәр, гөлләргә моңнары күрсен, җырлап үссеннәр. Чиратта безнең Саламат, мин Ниханов. начар гадәтләре турында сораган идек. Әллә 6 бит язып җибәргән шунда, аларның барысын да укый башласаң, эфирыбызның вакыты җитмәс. Тукта. Салаватның нинди начар гадәтләре булсын аның? Үзе матур җырлый, үзе 6 эштә эшли, тормыш иптәше чибәрләрнең чибәре. Кечкенә кызы бар. Кит. Юкны сөйләп торганчы үзем бирегә чакырыйк. Карыйбыз. Great, 18 cancel launch in 2084, 2821 is code 6 in Hamlet. No 47 and ends on the station.
Senin hakta benim бар ойларым, хыялларым сендә кунакта. Әллә гашык булдым инде сиңа, әллә гашык булдым чынлап та. Senin hakta пошылдылар җилләр, сихерләнгән синнән яңгырда. Син булмасаң гүлләр чәчкә отмый, син кирәксең икән барына. Синең хакта кошлар җырлый талда, синең хакта күкләр авазы. Тормышымның яме, гомеремнең татлы бер язы. Синең хакта. Синең хакта агачларның шавы, сине мактап сөйли ай кызы. Син икән ул хыялымның чыны, син икән ул өмет йылдызы. Синең хакта хисен сөйли миңа, ашык булган таңның алсуы. Син икән ул җан ярама дава, син икән ул йөрәк ярсуы. Кошлар җырлый талда, синең хакта күкләр авазы. Син икән ул тормышымның яме, гомеремнең татлы бер язы. TMTV телеканалының яңалыкларын беренчеләр рәтеннән булып беләсең килсә, безгә кушылырга кирәк. Instagram, ВКонтакте, YouTube, рәсми сайт, биредә җырчылар турында соңгы яңалыкларны укый аласың. Уен конкурсларда катнашып, бүләкләр ота аласың. ташлама, гел минем жаннарымда уян, актык көннәремә кадәр. Ташлама мине хыял
куркынчы. Ташлама мине, ташлама мине. Ташлама, рәхәт бит син барлыкны тоеп, йөрәккә йонсын кат типкәнче. Ташлама мине сөеп, ташлама мине сөеп. Ташлама мине, ташлама, гөлтір сафлығыңын шәші, соңғы сулышыма қадар. Ташлама мине, яшілік, ташлама мине, яшілік. Ташлама мине, яшілік. Гүлназ Асаева Кай чакта үз-үземә һәм үз сәләтемә шикләнәм. Бу мине карар кабул иткәндә тоткарлый. Ялгышмас өчен озак уйлаган чаклар була. Бу үсешне тоткарлый. акыл хаталар белән килә. Хаталардан курыкмаска, хаталарны төзәтергә һәм алга барырга кирәк. Шуңа күрә мин үз характерымнан шикләнү ягын алып ташлар идем ди. Гөлназыбыз да буйга үсеп җитте. Ана нинди фикерләр йөртә башлаган? Әйбәт. Минем күңел синдә, синең күңел миндә. Уйланып таң ату, яшерен ярату. Бер кем дә белмәсен, бер кем дә күрмәсен. Тимәсен тик күзләр, кермәсен ят сүзләр. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык
Artur Mauser'ның начар гадәтләренә килгәндә, берәр кызга гашык булса, башын югалта икән. Менә шул башы әйләнгән чагында йөргән кызына тәкъдим ясап куярга мөмкин. Туктале. Нәрсә сөйлисең син? Бу бердән начар гадәткә керми бит инде. Киресенчә, бик күркәм мизгел, мәхәббәт, йолдызлы кичләр. Аннан башлана инде моңарга акча бир, тиген эшлә, моны алып кайт дигәндә бар. Уңышлар сиңа, Артур. Yürek zəngər su gözlərinə qaraganda Bir muğciza əkiyyət dingiz yarında Hər qarşı olğan dağlarda Kiləsi yollarda Mənim qadi jırda Durmuşumdan bir özük Varsa qoldağı boyunda Gördüm sən o yüzən Lamborghini kapotu Altında 690 at Min şaban jilli kisib Palmalarga dağda Dubai boylab Bir zaman qarasam Aytırsın vaqt ham bir dünya to'xtab qoldi Kesishdi qarashlar tezaydi So'lishlar yo'qolib qolib aytdim Döpsüz dengiz senin ko'zlar Jitmas so'zlar Ko'zlarimni anlatırga men xayol ejirlar Aylantirdi boshni sendan kelgan eslar Meni shonam o'tkarir biz birga kunlar tunlar Kel yonima Men ishonolmam ko'zlarima Ishonolmam ko'zlarima Kel yonima Men ishonolmam ko'zlarima Neşləbdir tek singirnə Yürəgimin turunda urunni yo'lab aldın Men bit xatda ko'p yillar ilham Chig'anag'in sensiz topolmadim Qo'lingni ber yanimga kel jibarim Qisib tutam bir qachon jibarmim Bu mezgilni men hech cheksiz unuttirga tillamayim Dengiz bo'yinda u beshib to'lqinlarga qarab o'tiramiz Men seni quchoqlayim g'arab she'rinda Kiyish mahabbat dunyosida quyonamiz Kim senga men ham kim menga sen Javob izlab tobirga bekdilim Tug'uning odavi tugil deb men ishonib yashayim Döpsüz dengiz senin ko'zlar Jitmas so'zlar Ko'zlarimni anlatırga men xayol ejirlar Aylantirdi boshni sendan kelgan eslar Meni shonam o'tkarir biz birga kunlar tunlar Kel yonima Men ishonolmam ko'zlarima Yonima Men ishonolmam ko'zlarima Kel yonima Men ishonolmam ko'zlarima Yonima
2020 елның иң көтелгән вакыйгасы. Грандиоз шоу. Теке программа. Танылган җырчылар. Яңа йолдызлар. Шын хисләр. Сез яраткан җырлар. 20 август. TNT телеканалында TNT премиясы. Кайнар булачак. Yaratmışsın uzakın deşmesem, yaratmışsın etsem dürüsün, yaratmışsın eysem dürüsün. Sözlerime tügüldü gözüme, sen bir taraf tügül küresin, sen bir taraf tügül küresin. Sen bir taraf tügülü küresin. Yakın alsam şu komeline, benim aytken her bir sözümle. Kaybı yağım okşap bitmese de, yaratasın yine özünle, yine özünle. Yaratmışsın şirke karasam, yaratmışsın azlap öpmesem, yaratmışsın azlap öpmesem. Yaratmışsın başkalar göz salsa, yaratmışsın artık yılmaysam, yaratmışsın artık yılmaysam, Yaratmışsın artık yanmaysam. yakın alsam şu komeline, benim aytken her bir sözümle. Kaybı yağım okşap bitmese de, yaratasın yine özünle, yine özünle, Yine özümle, yine özünle, yine özünle, yine özünle, yine özümle. yine özünle. Yaratmışsın artık yılmaysan, yakın alsan şu komeline, benim aytken her bir sözümle. Kaybı yağım okşap bitmese de, yaratasın yine özünle, yine özünle. Yakın alsan şu komeline, benim aytken her bir sözümle. Kaybı yağım okşap bitmese de, yaratasın yine özünle, yine özünle. Анастасия Макарова гадәттәгечә лидерлар исемлегендә урнаша. Котлыйбыз сине. Ә менә тормышта иң комачаулаган гадәт ул кесә телефоны ди Анастасия. Сиңа охшаган икән, син дә көне буе шул телефоныңнан чыкмыйсың. Әйе, үзеңне әйтер идем. Нишлисең, дөньясы шул инде аның. Телефонсыз бер ни дә эшләп булмый. Хаплади кеннән моңҗиза ясап, җирдә кабынган һәр яңа учак, күктә кабынган як-якты йолдыз, туган дөньяга бәхетле бер кыз. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган һәр бер сулышым бәхетле минем.
Бәхетле минем җирне ябларга дөньяга килдем. Минем күңелдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган һәрбер сулышым. Бәхетле минем җирне ябларга дөньяга килдем. Минем күңелдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган һәрбер сулышым. Бәхетле минем җирне ябларга дөньяга килдем. Беләсезме, егетләр? Менә сезгә Тимурдан үрнәк алырга кирәк. Үзе тырыш, үзе чибәр, үзе спорт белән шөгыльләнә һәм аның бердән начар гадәтләре юк. Кемне алдамакчы буласың инде син? Әле бер көнне генә күрше Гариф абыйның малае белән сарай артын. Барысын да әйтеп тормыйлар инде, җаным. Серле яклары да булырга тиеш бит. Әйе шул, хатын-кыз белән бәхәсләшеп торудан мәгънә юк. Мин бары тик идеаль кешеләр юклыгын гына әйтмәкче идем. Ә менә клибы яхшы. For Montenegro Airlines, flight 601 to Podgorica. Мин самолетта, юлым еракка, бар мәшәкатьне калдырып артта. Билетны сузам, салонга үтәм, нинди караш ул җанымда үтә. Стюардесса, Алла, Аллам, нинди чибәр кыз, нинди матур кыз. Стюардесса, Алла, Аллам, самолет төшә вакыт рапка. Әсерле күзләр, каласыз якка. Әсерле күзләр, каласыз якка. Миңа каралы, мине күрәле, күкләрдә генә миңа булалы. Шаярма егет, өйләнгәнсең дип, бармак янайсың, үзең алдайсың. Стюардесса, Алла, Аллам, нинди чибәр кыз, нинди матур кыз. Стюардесса, Алла, Аллам, самолет төшә вакыт рапка. Әсерле күзләр, каласыз якка. Әсерле күзләр, каласыз якка. Самолет төште, мин сине бүтән, күрмәм дә микән, белмәм дә микән. О, SMS килде. Алла бар икән, Алла бар икән. Стюардесса, Алла, Аллам, нинди чибәр кыз, нинди матур кыз. Стюардесса, Алла, Аллам, самолет төшә вакыт рапка. Әсерле күзләр, каласыз якка. Әсерле күзләр, каласыз якка. Әсерле күзләр, каласыз якка. Әсерле күзләр, каласыз якка. Биредә Азалия Валиева. Минем бер начар гадәтем, мин бик кешеләргә ышанам һәм бу сыйфатым мине тормышта берничә тапкыр бер җиремә утыртты инде. Ләкин барыбер тормыш бернигә дә өйрәтмәгән сыман, кешеләрдән яманлык көтмим ди. Азалия, кешеләрнең төрлесе була. Иң мөһиме үзең яхшы булып кал. Калганнарың бумеранг дигән әйбер кул тотар.
Матур dünya bir yılatır ul, bir jırlatır. Sirli bullak birip güne, Күңелләреңне bir юатыр. Йыламам, ярсымам, бирешмәм мин. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюенә, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюенә, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Йөрәгем таштай булып, бирешмәс ул яраларга. Басып горур менәрмен мин биек-биек каяларга. Йыламам, ярсымам, бирешмәм мин. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюенә, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюенә, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Сабыр йөрәк атылыр ул, сөю тулы күңелләргә. Йыламам, ярсымам, бирешмәм мин. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюенә, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюенә, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Чираттагы җырчыбыз шушы 1-2 атна эчендә зур уңышларга ирешеп, беренче урынлыкка урнаша. Афәрин, Рузилә, без синең белән горурланабыз. Алга таба да безне сөендереп тор, чираттагы баскыч бүген синеке. Тәрәздә зәңгәртен, өстәлдә ак кәгазь, каләмем яз төсле карадам. Мин сиңа омтылам, мин сиңа ашкынам, мин сине өзелеп яратам. Мин сиңа омтылам, мин сиңа ашкынам, мин сине өзелеп яратам.
Üstelde ak kağız Kalemim jay tüslü qarada Min seni şakıram Min seni yalvaram Min seni üzülüp yaratam Terezde yaktı tün Üstelde ak kağız Kalemim kız tüslü karada Min sine yoksunam Min sine sağınam Min sine üzülüp yaratam Terezde süreni kiş Üstelde ak kağız Kalemim kış tüslü karada Min sine yana yaz Gidererle gidip Tağda üzülüp yaratam Min sine yana yaz Gidererle gidip Tağda üzülüp yaratam Min sine yana yaz Gidererle gidip Tağda üzülüp yaratam Радик Миннебаев хит парадыбызды давам ите. Гадәтләренә килгәндә, барысында туры бәрвәгә. Кай чакларда катырак та әйтергә мөмкин. Торылыкның начар ягы юк инде аның. Менә тирәләп йөрү яхшы әйберләрдән түгел. Әйдә, берәр клибында карап китик әле үзенең. Карыйбыз. Картәтей, ашарга пешердем, котлет кыздырдым. Даруларыңны эчәргә онытма. Телевизорны күп карама. Иртәгә тагын килермен. Ишеттеңме? Ишеттеңме мине? Ярый кыз. Сау бул картәтей. Я кызым. Ярый. Алло, Марат! Хәлләр ничек? Кара, әйбәт. Ярый, Марат, карале, бүген кич белән клубка барып килсәк, синең ничек планнар? Алайсаң, bir yarım saatten yanına kilem yarayma. Hazır tur. Aha. Yolda bizini niler küte, ömürler üte. Mağlandıra soğuş bulup uzgan yollarım, yeşillik jırları. Yaşakıtan kiligen dostlukını, sınadı yazmış. Şişmek gibi gürlep dursun kiler günlerim, geldi seyini derim. Olsan idik yaşlıkte, çırlarını jırlı, dostlarımız birlikte, karmonun arşınlı. Olsan idik yaşlıkte, çırlarını
күнім іске түші Ауылыма қойтсам Туслар білен ұрейді ке басу қырларын Еліға бойларын Алсан идегіл яшлікті Жырларыны жырлы Дуслары бұзы бірлікті Әрмонын аршыңлы Алсан идегіл яшлікті Жырларыны жырлы Дуслары білән кел бірге Әрмонын аршыңлы Сүйгені ярға түрек болсын Туғры мүхаббет Изгілікке бәләкейден бабайлар үйретті Сағынып үйірәк типеті Алсан идегіл яшлікті Жырларыны жырлы Дуслары бұзы бірлікті Әрмонын аршыңлы Алсан идегіл яшлікті Жырларыны жырлы Дуслар білән кел бірге Әрмонын аршыңлы Дуслар білән кел бірге Әрмонын аршыңлы Картатый, hallerim nişik? Evet kızım. İsen sağ mı? Evet. Nişik yıkladın? Evet kızım. Aydarı давлениеңді да өлшек. Бер мында. Миндә берәр яңа әйбер эшләргә кирәк булса, курку һәм икеләнү хисләре барлыкка килә, ди Лия. Менә шушы начар гадәтем булмаса, бәлки күптәннән инде күп әйберләр ачыкланган булыр иде. Тамашачыларыбызга да тормыштан курыкмаска, куйрак булырга дигән киңәш бирде. Үз киңәшеңә үзең дә колак сал, балакаем. Клипларың матур килеп чыга. Барысы да алда, уңышлар сиңа. Достар, алға табан дәвам итәбез. Бик тә кызыклы, бик тә уйландыра торган бер хәбәребез килеп ирешкән. Мондыйрак ул тормыш шундый, мәхәббәт төрлечә була. Кемдер бәхетле, кемдер югалып кала. Менә нәкъ әлеге сүзләрне бергәләшеп ачыклыйк әле. Сез ничек дип уйлыйсыз? Сені
Газизова мин бик ялшан. Кайбер чакларда бу миңа бик комачаулый ди. Нәрсә? Эльза Газизова уялшан? Мин менә Эльзаны бөтенләй икенче яктан беләм. Күп сорап тормыйча, барысында турга бәреп әйтә ул. Илсор, хатын-кызлар төрле була белә. Үзең беләсең бит инде. Шулай шул, сез булдырасыз инде. Тормыш мәҗбүр итә. Синең боз йөрәгеңне мин кайнар иреннәр белән үбәм. Бер туктаусыз өзгәләнеп ялкын капкандай сөям, сөям. Җиңел булып күренсә дә бик авыр сине сөю иркәм. Фәрештә дисең син, булмаса да канатлар. Фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Йөрәгеңдә мин синең читлегеңдә яшим биклегенә, биклегенә күргәзмәдә, биклегенә күргәзмәдә. Синең салкын күзләрдә әле дә үземне күрәм, күрәм. Җылы карашыңны мин ялварып, ялыгып көтәм, көтәм. Җиңел булып күренсә дә бик авыр сине сөю иркәм. Фәрештә дисең син, булмаса да канатлар. Фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Йөрәгеңдә мин синең читлегеңдә яшим биклегенә, биклегенә күргәзмәдә, биклегенә күргәзмәдә. Фәрештә дисең син, булмаса да канатлар. Фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Фәрештә дисең син, булмаса да канатлар. Фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Йөрәгеңдә мин синең читлегеңдә яшим биклегенә, биклегенә күргәзмәдә, биклегенә күргәзмәдә. Дуслар, кемнәр әле белмәй җырчыларыбыз өчен телеканалыбызның TMTV Татар сайтына кереп, тавыш бирергә мөмкин. Керегез, күрегез һәм яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Алар сезнең терәкне һәм гадел бәяне көтә. Син янда булсаң, бәхет күзләремдә. Син янда булсаң, җылы күңелемдә. Йөрәгемдә сөю хисләре дәртле яна. Син янда булсаң, бәхет күзләремдә. Син янда булсаң, җылы күңелемдә. Йөрәгемдә сөю хисләре. Yanımda bulmasam da yaşa kuyuda. Süzlerin, senin nazlı sözlerin. Başkalar karşıdırsa da özün koyula. Ağlarının fikrin tınlama.
kızdırma kışkırma Hulkunu көрсетme Өз fikrin koya Sen olardığına tınlıysan Qora mena, qora manga Bızına tıgısın Belki kirek özgerim mena tugul sina özün Kimler olar, oraga uralılar Nişliyorlar Günçülerne, yolgan sözlerne Sen hartınlama Yanımda sinegine dilim Min duyarga yerdem Yüreğimnin türünde Sen yanda bolsan Bәхет gözlerimde Sen yanda bolsan Жылы көңілімде Yüreğimde Suyuk hislerim Biz birge bulsak da uyların yırakta Uylama suyu bilen oynama Bәхет dolu günler güde bizi alda Var dik ağlarına Tınlama Gülnaz, min sana sağız aldım. Sağız? Sen bir taşla ol naşar gadetin ne deyip neşe yıl boyu başında aşadın. İdeal kişi bulma ikanin biz bitinde aşıkladık. Sügen yarının bar naşar hem yakşı yakları bilen kabul eterge gerek. Min de uylap kırdım da canım. Bu naşar gadetimni taşlarga buldum әле. Aferin, malades. Bizge tapşırığınızı da yumlaklar vakit kelip жеткен. Şulay. Sizin bilen bir saat davamında Şaripjanov ailesiydi. En mühimi yakın kişileriniz yeneşede sizge direkt bulsunlar. Kelesi uçrashuvlarga qadar sağ olunuz.